Тапшырының алдағы кытлау сәләмен Татар Сайман авылында туып үскән. Бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Салихов Рафаэль Ниязым улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апасы Рания, җизнәсе Иркен, племянниклары Ринат һәм Лилия, балалары Дениюшка белән Илдар һәм Мәрьям, балалары Аминка һәм Амир кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле энебез, яраткан абыебыз 1973 елда тату гаиләдә 4нче бала булып дөньяга килде. Бер йодрыкка барлык бармак тыгыз килеш ничектер кәлсә, без дә әтиянинең газиз балалары булып бердәм үстек. Бүгенге көндә дә бер-беребездән ярак яшәмибез. Иң якын, иң сабыр, иң дә йомшак күңелле бер туганыбыз бүген алтын юбилеен каршылый. Аны котларга керешер алдыннан башлап бар булуы өчен, безне берләштерә алырлык ягымлы кардәш булганы өчен рәхмәт укыйбыз. Язмыш кешене төрлечә сыный. Безнең якыныбыз Аллага шөкер бар сынауларны да лаеклы килеш үтәп бара. Биргәненә шөкер кылып, югына уфтанмый матур гомер кичерә. Сиңа якыныбыз юбилееңдә берне генә телисе килә. Ул да булса, саулык, исәнлек, озын, гыйбадәтле гомер телибез. Һәр вакыт сиңа ярдәмгә килерлек, авыр чагыңда терәк булырлык якыннарың барын онытма. Без сине барыбызда бик кадерләп кенә яшибез. Атасы һәр таңың олы сөенешләр, ятасы һәр төнең җаныңа тынычлык алып килсен. Синең хылкың күпләргә үрнәк, ягымлы елмаюың йөзеңне ташламасын. Бер нинди бәла хазалар да яшәгән җиреңнең капкасын тапмасын. Булдыра алган кадәр бәхетле бул. Ни нәсебен һәммәсендә сиңа татырга акыллыбыз. Бер туган кардәш җанлылар гел бәхетле булалар. Әгәр дә ул бу тормыш буйлап бердәм булып торалар. Шөкер Алла, без дә тату, тыйнак булып яшибез. Бәйрәмнәрне бергә үтеп, эшләрен дә эшлибез. Кайгы килсә уртаклашып, җилгә аны салабыз. Һәр вакытта туган исемен шөкер яклап калабыз. Бүген энем, абыебыз юбилеен каршылый. 50-се дә тулды аның, килдек бәйрәм аркылы. Котлы булсын юбилеең, бәхетең артып торсын. Уңышларың тау-тау булып көн сайын калкып торсын. Хөрмәтле Рафаэль Ниязымович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз соралуы буенча матур җыр да бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әтиянигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик
үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны